Зәйдә 9 мартка 1295 кеше вакцинаның беренче компонентын ясаткан. Бу уңайдан хәзер исемлектә 30лап кеше исәпләнә. Вакцинаны алар алдагы вакытка алачак. 417 зәйле прививканы икенче мәртәбә яки беренчесеннән 21 көннән соң ясатты. Шәһәребездә 60 яшьтән өлкән булган билгеле эшмәкәрләр Ләлә һәм Рөстәм Әгъләмовлар вакцинаның беренче компонентын февраль уртасында ясатканнар иде. Общее состояние как первую перенесли? Нормально, все хорошо. Чуть-чуть покраснение было, уплотнение дня 2-3. Но я у врача поинтересовалась, сказали, что это в норме. Әгъләмовлар алдында прививка сату ясатмау мәсьәләсе тормаган, алар икесе дә фармацевтлар, һәр төрле инфекциядән вакцина сату кирәклеген медицина күзлегеннән беләләр. Жеңел генә узырга, шуңа күрә уйладык та, нигә ковидка каршы алып, вакцина алып, ширләмәскә, җиңелчә генә ширләсәк тә җиңелчә генә узырга дип киттек. Планлаштырдык. Процедура гадәти форматта үтте, температураны, кандагы кислород күләмен үлчәделәр, пациентның үзе ничек хис итүе белән кызыксындылар. 9 мартка Татарстанда COVID-19дан 92,4 мең кеше вакцина ясатты. Бөтен дөньяга куркыныч янаган вакытта бик уяу булу зарур. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.